Агымдагы елда Җиңү проспектында булдырылачак яшьләр паркы буенча чираттагы сөйләшүләр узды. Әлеге эш торак һәм шәһәр мохиты милли проекты кысаларында башкарыла. Төрле тармак вәкилләре яңа шәһәр халкы, укучы студентлар үзара киңәшләшеп, ял итү урыны проекты буенча тәкъдимнәрен җиткерделәр. Башкаладан килгән архитекторлар төркеме зәйлеләр теләкләрен исәпкә алып, эшләнгән проектның камилләштерелгән варианты белән таныштырдылар. Проект принципиально разделен на две такие условно-функциональные зоны. Это семейная, как классический такой парк, где все слои населения смогут отдохнуть, и уклон для молодежи, так сказать, молодежная зона, где там будет расположена экстрим-зона, событийная, павильон для проведения различных мероприятий. Чарада район башлыгы Разиф Кәримов катнашып, әлеге проект буенча эшнең уңышлы гына дәвам итүен билгеләп үтте. Желаем успехов, чтобы все пожелания молодежи тоже были учтены в вашей работе. Парк зонасы яшьләр паркы дип аталса да, ул төрле яшьтәге зәйлеләр өчен ял итү урыны буларак каралган. Балалар өчен уен мәйданчыклары, күп функцияле спорт мәйданыннан тыш, мини-театрлар кебек заманча күңел ачу урыннары булдырылачак. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.